Кининде су буйлары емле, бик күп халык анда җыела. Казан су елгасына шума, су кызлары суда кыена. Кояшта кызлар чәчен типтерәләр, бала чага чыршу киләләр. Җәй аеның соңгы мизгелләре, күңелләргә моңсулык бирәләр. Гомер бик тиз уза, сизелми дә, яшел җирәннәр корып кибәләр. Әмма тормыш дәвам итә кайный, йөрәкләр дә ярсып тибәләр. Киң булып җәелгән Казан суга карап ләззәтләндем, күзем алалмый. Җәй аеның матур көннәренә беркем белән битараф калалмый. Җылы җилләр исте Казан судан, яратам ярында басып торырга. Назлы җилләре дә, аккан су да, зур сәбәпче хыял кырырга. Хыял канатында йөзә, мин дә йөздем Казан суларда. Рәхмәт сиңа туган Казан суы, урын калдырмый яман суларга. Автор Гөлнур Шакира.